Исәмісіз ТМВда адымнар вақыты жетті. Біз барлық тамашачыларыбызны сәлемлейбіз. Студия Сәрия Хабибуллина біздің бүгінгі шығарылышта. Акчаны банкта сакларгамы, мендәр астындамы? Килеп чыккан хәл акча әйләнешенә ничек йогынты ясый? Кризис башлангач, кинәт адым ясарга ярамый. Үзебезнең президент юбилей уңаеннан Рөстәм Миңнеханов турында без белгән һәм белмәгәннәр. Я кызларның шәшен тартып китәр иде, я шеметеп китәр иде. Аңа тылмаш кирәкми. Алексей Арзамасов туган телне 10 ел өйрәнеп тә 10 сүз белмәгән татарларны оялта ала. Син ата бабайның телен белмисән икән, эшендә ниндидер югалту булачак. Буа табибы дөньяны чәчәккә күммәкче. Үзенчәлекле һөнәр иясенең үзенчәлекле шөгыле. Бәйрәм уңаеннан безнең репортаж. Алар миңа көч бирә, ям бирә, яшисе килә. Бүген Украинадағы махсус хәрби операцияның 10-нчы көне. Бу атнан инде вакыйгалар белән истә калачак. Россия хәрбиләре куелган бурычны үтәвен дәвам итә. Шул ук вакытта ике ил арасында сөйләшүләр башланды. Аның икесе узды инде, якын арада өченчесе көтелә. Атнаның кайгылы хәбәре дә бар. Украинадағы махсус хәрби операцияда бурычын үтәгәндә контракт буенча хезмәт иткән 2 Татарстан солдаты һәлак булган. Шәршәмбе Түбән Камада сержант Илнур Сибгатуллин белән хушлаштылар. Җомга көнне Баулы егете Станислав Герасимовның үлем хәбәрен җиткерделәр. Иктисадка килсәк, бу атнада безнең илгә карата моңарчы булмаган дәрәҗәдә санкциялар кертелде. Аларның бер өлеше конкрет кешеләргә карата, икенче өлеше дәүләт корпорацияләре, предприятиеләргә кагыла. Чит ил компанияләренең Россиядәге оешмалары эшне вакытлыча туктату яки бөтенләй ябу турында игълан итте. Евросоюз санкцияларына безнең КАМАЗ, Казан вертолет, КАПО заводлары эләкте. Луганский белән Донецк республикаларыннан кешеләр Россиягә күченүен дәвам итте. Алар Татарстанда да бар. 8 ел буе кан куюга төзеп яшәдек диләр. 2014 елда беренче атышлар башлангачта күченеп кайткан якташ тыныш шартларда, әмма туган җире өчен борчылып гомер итә. Я все понимаю по-татарски. Татарчаны аңлый, ипи-тузлык булса да сөйләшә башлаган. Мәмәт Гасыймов 2014 елда Донбасстан Татарстанга күченеп килүчеләрнең берсе. Ул чакларны онытасым юк ди. Туган шәһәре Макеевканы Украина неонацистлары утка тоттырып сөйли. Көн саен диярлек атышлар, идән астында качып яшәйдик дип искә ала. Меня было за себя не страшно, за детей было страшно. В подвалах жили, потом вот приехали в Россию. Когда начинают летать, это самое просто, да, просто очень даже страшно. Мәмәт Гасыймовның игезәк бер туганы да бар, ул ватанында калган. Телефон аша хәл белешеп торалар. Как там обстановка, брат? Нормально все. Не стреляют? Андагы хәлләрне көндә телевизордан карыйлар. Атышлар һаман тынмавына борчылалар. Йортларын, бөтен тормышларын калдырып китсәләр дә, 8 ел элек үк монда күченүләреннән канәгать алар. Баштан тулай трактан бүлмә биргәннәр. Бер белмәгән кешеләр кием салым китергән, таксистлар бушлай йөрткән, эшкә урнашканнар. Донбасста да мондагы кебек тыныч яшәсеннәр дип тели ул. Хочется, чтобы мир над Донбассом был. Чтобы все это закончилось, чтобы дети спокойно в школу ходили. Бу теләкләрне Баулуда яшәүче Светлана Матейкада һәр даим әйтә. Ул да 2 улы әнисе белән 2014 елда Баулуга күченеп килергә мәҗбүр булган. Хәзер мәдәният йортында тегүче булып эшли. Бутафор реквизит цехындагы барлык костюмнар да аның кул эше. Донецкта 8 ел элек башланган хәлләр турында сөйләгәндә үк елый башлый. Сбрасывали тепловые ловушки, то есть Үстән бомбалар төшә, төннәрен күккә караган саен куркыныч иде. Аннан шәһәрне утка тоттылар. Үз башына төшмәгән кеше безне аңламыйдадыр. Бик куркыныч хәл. Ире Донецкта туган илен сакларга калган. Аның белән телефон аша сөйләшеп торалар. Алло, да, привет. Да, привет. Привет, как там город? Да нормально, потихонечку живем. Там просто как раковая опухоль развивается. Украинадагы бу хәлләр яман шиш кебек. Әгәр вакытында туктатмасалар, ул тагын да җәеләчәк. Безнең шәһәрләрне националистлардан бөтенләйгә чистартырлар дип уйлыйм. Донбасс халкына бу атнада Казаннан берничә машина гуманитар ярдәм җибәрделәр. Монысына 13 тонна азык-төлек сыйган. Дөге, ярмалар, эчә торган су, суыткыч, кер юу машиналары, мәктәп кирәк-яраклары, кием салым. Безгә көн саен диярлек шушы әйберләрне китерделәр. Бик күп булды, телефон шалтыраттылар. Халык битараф булмагач, иң беренче чиратта шалтыратып бездән сорыйлар. Сезгә нинди ярдәм кирәк?
кайсы киемнәр, җиһазлар сезгә күбрәк кирәк дип без аларга аңлатабыз. Авыр хәлдә калган Донбасс халкына татарстанлылар әнә шулай ярдәм итә. Монысы Түбән Кама халкы җыйган кирәк-яраклар. Бу эшкә шәһәр предприятиеләрдә кушыла. Район советы депутатлары бер көнлек хезмәт хакын күчергән. Ярдәм акциясына республиканың 20 оешмасы, Бердәм Россия партиясеннән сайланган депутатлар кушыла. Активистлар һәм депутатлар корпусыннан 3 миллион ярым сум акча җыелган. Авырлыкны бергә күтәргәндә җиңелрәк дип төрле өлкә кешеләре Украинадагы вазгыять буенча үз фикерен белдерә. 8 ел буе бит ЛНР, ДНРны бомбитеп тордылар. Дусларыбыз анда яшый. Алар подвалларда яттылар 8 ел буе, көн сайын. Ә хәзер Украинада шушы спецоперацияны башлагач, бөтен илләр шуны яклаучы илләр күтәргән булалар. Сорау, шундый фейклар чыгаралар. Ә кая булганнар алар ул вакытта? Күп еллар буе инде безнең хөкүмәтебез, җитәкчеләребез Украинаның җитәкчеләрен түгәрәк өстәләр уртына утырып, бергә сөйләшеп, булган проблеманы хәл итәбез дип чакырып килделәр. Минскида булган соглашениеләрне аны кирәк реализовать кирәк дип әйтеп бардылар. Ләкин бу әйткән сүзләр, әйткән тәкъдимләр Россиядән ишетелмәде калды. Мин бу решениене безнең государство белән булган решениене рушайтканда поддерживаем, чөнки бүтән төрле булмыйдыр. Мин алар уйласам үзенең балалар турында, внуклар турында. Бу дөрес решение. Күпчелек белгечләр бу хәрби операциядән башка булмый дип саный. Соңарса, инде Донбасс халкына гына түгел, бөтен Россиянең иминлегенә куркыныч янарга мөмкин иде ди. Алар мондый хәлдә яшәде инде. Главное для меня сейчас здоровье и безопасность моих детей, моих близких. Фируза Мәчитова, Руслан Хөснетдинов, Фируза Хәмидуллина, Яңа Гасыр каналы. Бу атнадагы санкциялар банк системасында чагылыш тапты. Россиянең берничә банкын халыкара SWIFT түләү системасыннан чыгардылар. Рубльнең кыйммәте бер күтәрелде, бер төште. Хәлне тотрыклы саклап калыр өчен Үзәк банк төп ставканы кисәк күтәрде. Моңарчы булмаган 20%-ка җиткерде. Шул ук вакытта банклар сакларга сала торган акчаның файда процентын арттырды һәм рефинансирование, ягъни кредитны икенче банкка очсызрак шартларга күчерүне туктатты. Шушы шартларда финанс мәсьәләсендә нәрсәләрне белеп торырга кирәк? Фируза Мәҗитова белгеч белән әңгәмә курды. Фәнсәрич, хәерле кич. Исәнмесез? Көнбатыш илләре Россиягә санкцияләр игълан итте. Күп кенә зур компанияләр бездән китүләрен белдерде. Ә без моңарчы дөнья икътисады белән тыгыз бәйләнештә яшәдек. Менә әлеге хәлләр безнең ил икътисадына ничек тәэсир итер? Без действительно кризиска кирдек хәзер. Соңгы 25 елда бу безнең 4нче кризис була инде. Мәсәлән, беренче 98 елда булды, икенче кризис булды безнең 2008 елда. Анда инде бөтен дөнья күләм биржалар безнең компанияларның бәяләре бик төште. Ләкин аннары без күтәрелдек. 3нче кризис инде безнең булды 14нче елда. Кырым ярым утравы безнең составка кергәч. Анда ул кризис булды Россиядә, чөнки анда беренче тапкыр безгә карата инде көнбатыш илләр санкциялар кертеләр. Россиянең бер төркем банкларына SWIFT системасыннан файдалануны чикләделәр. Гади кешегә бу ничек йогынты ясый? Бүгенге көндә берничә банк ул системадан чыкты дип әйтик инде. Ләкин ул банклар Россия эчендәге бөтен карталар эшләячәк. Нәрсә әйтәсем килә? Сезнең кулдагы бөтен карталар Россиядә эшли. Бөтен банкы эшли. Аны куркасы юк. Сезнең акчаларыгызга бер нәрсә дә булмый. Азмы күпме акчасы булган кеше рубльнең кыйммәте югала дип кибетләргә ашыкты. Шушы булган акчасына сатып алырга. Инде икенче яктан акчаны туздырып бетерү кирәкме икән, чөнки иртәгә нәрсә булуы әле билгеле түгел. Кризис башлангач, кинәт адым ясарга ярамый. Чөнки сез нинди генә адым ясасагыз да, белеп булмый теге. Иртәгә нәрсә буласын. Мәсәлән, шул ук ял көне, бу атнаны инде ял көне кайбер банклар уже теге шул ук долларны 160 сумга сата башладылар. Ләкин уже дүшәмбе көнне ул 100 сумга төште, әйме? Теге ништә әйтим инде? Кем инде паника белеп алды акчаларын? Алар оттырды дип әйтик инде. Аннары шунысы әйтәсе килә, безнең ил мондый хәлдә булганы юк иде. Шуңа күрә әйтеп булмый, мәсәлән, җәй көне нәрсә була, анда ел ахырында нәрсә була. Без инде бер ай ярым үткәч кенә аңлаячакбыз бүгенге хәлләрне дип әйтим инде. Ни өчен Үзәк банк ставкаларны арттырырга мәҗбүр булды? Ставка күтәрелгәч, бүгенге көндә банклар арзан кредит бирә алмыйлар. Бер кеше уйлый, мәсәлән, ул 10% түләсә, элекке кредит буенча каранда 30-га 30%-ка җитәме? Ягъни кеше кредит алмаячак, һәм инде кибеткә йөгермәячәк дип әйтик инде. Кайбер банклар рефинансированиене туктатты. Менә бу ни өчен? Узган ел рефинансирование кеше өчен файдалы түгел иде. Шуны әйтәсем килә, сезнең ставка күтәрелсә дә, сезнең элекке кредитларыгызда
условиялар үзгәрми. Менә сез ничек түлисез ай сайын бер сумманы график буенча, сезнең ставкалар артмый. Халык күп кеше шалтырата, сорый, борчылалар инде. Борчыласы юк, кешеләр өчен, именно менә халык өчен бернәрсә үзгәрми. Фәнисәевич, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт. Бу атнада республика президенты Рөстәм Миңнехановның юбилейы иде. Аңа 65 яшь тулды. Февраль ахырында Россия президенты Владимир Путин аны 2-нче дәрәҗәдәге ватан алдындагы казанышлары өчен ордены белән бүләкләү турындагы указга кул куйды. Әлеге бүләк Татарстанның социаль-икътисади үсешенә керткән өлеше һәм күп еллык намуслы хезмәте өчен тапшырылачак. Шулай ук бу атнада Россия Тынычлык фонды җитәкчелеге президентка илдә милләтара мөнәсәбәтләрне һәм татулыкны ныгытуга керткән өлеше өчен фондның юбилей медален тапшырды. Рөстәм Миңнеханов республика белән 2010 елдан җитәкчелек итә. Минтимер Шәймиев курсын дәвам итеп, ул Татарстанны яңача үсеш юлына чыгарды. Инновация IT-лар гына түгел, әлеге үзгәрешләр беренче чиратта социаль өлкәдә күренә. Авыл шәһәрләренең төзеклеге, республика программалары аша социаль объектлар төзү, нәтиҗәдә кешеләрнең тирә-юнен, яшәү шартларын яхшырту. Үзе дә төбәк җитәкчеләре арасында алдынгы урыннарда, республикада күпчелек үсеш күрсәткечләре буенча. Гөлназ Сәйфетдинованың алдагы репортажы президент юлы һәм аның остазлары турында. Яңа Арыш авылында туган егет бөтен республиканы Яңа Арыш юлына бастырды. Бар эшчәнлеге күз алдында. Йортлар, социаль объектлар төзелеше, ремонт, юллар салу, сәнәгатьтә зур проектлар президент башлангычы белән тормышка ашырыла. Бу программалар шәһәрнең дә, авылның да йөзен үзгәртә. Әгәр дә безнең эш урыны булмаса, киләчәктә үзенең перспективасын күрмәсә, ул инде изләнеп куядыр. Монда ләнсә таба алмый инде ул монда килеп. Безгә шуңа күрә авылда менә шундый мөмкинлекләр бирә кирәк. Шулай җитди мәсьәләләр турында сөйләгәндә дә шаярып киеренкелекне бетерә. Үтемлелек өчен мәкаләләр белән дә җиткерә. Адым-адым юл булыр, тамчы-тамчы күл булыр ди халкыбыз. Нәкъ шулай, бары тик алга атлап без бөтен планнарны тормышка ашыра алырбыз дип ышанам. Балалар белән җиңел аралаша менә Шаян ТВ каналына биргән интервьюсыннан. Алтын балык тотып, ләкиләрне хәл итеп булмый. Без инде тотып карадык. Һәр әйберне дә үзең тырышып булдырырга кирәк. Бу яшьтән инде сез үзеңнең киләчәге өчен нигез саласыз. Менә алтын балык нәрсә. Президент бүгенге дәрәҗәсенә шулай ирешкәндә. Класста кызлар аз иде, малайлар күбрәк иде. Менә беренче рәттә шул кызлар арасында безнең хәзерге президентыбыз да кичкенә Рөстәм утыра. 7 яшьлекләр Рөстәмгә 6. Абыйсы укый башлагач, аның да мәктәпкә барасы килгән. Римма Закирҗанова Рөстәм Миңнехановның беренче укытучысы. Игътибар белән тыңлый, кул күтәрергә яратмый, сорасаң төгәл җавап бирә иде ди. Шаянлыгы да бар иде, шуклыгы да. Ул я кызларның чәчен тартып китәр иде, я чеметеп китәр иде. Андый моментлар да булды Рөстәмнең. Ну бер ул дәресен бик әйбәт үзләштерә иде. Сыйныфташларын кыерсытырга юл куймый, лидерлыкка беренчелеккә омтыла. Ярышларда еш беренче була. Хәзер укучысы президентны күзәтеп горурлана Римма ханым. Без аның өчен бары тик сөенәбез. Шуның хәтле тырыш, шуның хәтле сәләтле кеше булуына сөенәбез. Рөстәм Нургалиевич безнең институтка килгәндә үзләре өйрәнгән трамблер, прерыватель распределителяны берде. Хәзер алар урынына компьютерлар. Аграр университет үзләрендә укып чыккан студентның уңышлары белән горурлануларын әйтеп торуда урынсыздыр. Укыганда ук тырышлыгы күренә, андыйлар югалып кала торганнардан түгел. Фәрит Шәфигуллин Рөстәм Миңнехановны вузда укыта. Студентлар белән үткәрәбез лаборатория эшләр. Бер лаборатория бар, двигательне эшли торган двигательне, бөтен навесной агрегатларын салдырып алабыз. И әйтәбез, менә буларны үз урынына куегыз, и двигательне кабызыгыз дип. Шуннан бер теләп, үз теләге белән килгән студент булды, ул Рөстәм Миңнеханов булып чыкты. Шуннан мин аны хәтерләп калдым. Алар Карл Маркс урамында укыйлар көн сайын сәгать 8-дән 4-кә, 5-кә, 6-га хәтле. Әле алай гына түгел, игә кайткач расчетлар бар, сызым сызасы бар. Төне буе алар белән шөгыльләнәләр. Менә шундый сынау, шундый закал калган, шундый чыныгу алган студентлар.
Үзе дә нәтиҗә өчен эшли, башкалардан да шуны таләп итә. Биектау районы башлыгы булып эшләгәндә Ямаширмә авылын җитәкләргә ул Әнсәр Галиевны билгели. Менә шунда да Әнсәр авыр ди, действительно зур авыл, кеше күп. Бу вакытта әйтәмеш 5000-нан артык эшләү җиренә бара иде. 3 бригада. Бу вакытта уже акчасызлык, газ кертәбез, тегеләр була. Төз булышабыз диде. Җитәкче булу өчен сәләт кирәк. Миңнехановта ул бар ди аны белүчеләр. Андый җитәкчеләргә чыбыркы шартлату да кирәкми. Булады, совещанияларда ниләрдә сөтен кимили, нинди бер ниләр булса. Ул әйткәч анда бер нәрсә чыбыркы да кирәкми диде, син үлә эшлисең. Әйткән сүз үтиде. Җелмәй куя ярар булыр. Ул әйтте икән ярар, ул уже 100% үтәлә. Ул нәрсәгә тотынса, кешедән әйбәтрәк эшләргә тырыша. Нәрсә эшләсә дә, техника булсаның иң яхшы булырга тиеш, кием булсаның иң яхшы булырга тиеш, эш эшләсә ул беренче булырга тиеш аның эше. Райпада ул һәрвакыт ярмыкларда беренче була торган инде. Оборот буенча беренче булыр ул һәрвакыт. Район показательләре буенча Биектауда бит инде ул килгәндә ул беренче десяткада булса, беренче турикада калдырып китте. Менә мин анда аннан соң бит инде эшләдем. То есть аның эшмәкерлек кенә түгел, эшчәнлек тәген бирелгән аңа. Үзе ничек эшли, үзен кешедән дә шуны сорамакчы була ул. Бөтен кеше үктән Рөстәм булып бетәлми инде. Ул бик таләпчән, шул вакытта бик әйттем инде, эшчән. Аның бит бөтен кешедән аерылыр нәрсә, теге фикерләү икенче аның бөтенләй. Аның фикерләү бер кешенең генә ашамаган. Ул неординарный фикерли торган кеше. 1996 елдан финанс министры, 1998-дән хөкүмәт рәисе, 2010 елдан республика белән җитәкчелек итә Рөстәм Миңнеханов. Он в широком смысле слова пошел по пути инновационного развития. Вообще во всем инновации. Это же понятие широкое. Что бы ни делал Рустам Нургалиевич, как президент нашей республики, это обеспечивается инновационное развитие. Понимаете, он сплотил людей. Тыгыз график көненә дистәләгән очрашу, меңләгән чакрым үтелгән юл, тиз һәм нәтиҗәле карарлар, һәр вакыт яңалыкка омтылу. Җитәкченең шушы сыйфатлары республиканы ил күләмендә лидер итте, дөнья күләм мәйданда танытты. Рөстәм Миңнеханов үзе җитәкчеләр рейтингында һәр чак беренче урыннарны били. Искиткеч ярдәмчел кеше. Кешелекле. Аннан соң бик җаваплы үзенә, вәгъдәле кеше. Республикабызның бәхтенә туган язмыш дип әйтер идем мин аны. Если говорить о Рөстәм Нургалиевич турында сөйләү авыр, чөнки мин аны якын дус дип саныйм. Компетентлы, тиз өйрәнә торган кеше, бер дигән менеджер. Татарстан җитәкчедән уңды. Яраткан сыйныфын сагынган Римма Закирҗанова да Рөстәм Миңнехановның студент елларын искә алган Фәрит Шәфигуллин да президент юлында булган остазлар. Ә бүген ул инде үзе күпләргә остаз. То поколение, которое было до нас, оно вкладывало. Наша задача улучшить, еще продвинуться вперед. Все зависит от нас. Поэтому наша работа, она должна быть системной. Для того, чтобы все это было, главное это люди. Гүлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Без телне дә саклап, чит телләрне дә белеп, үзебезне дөнья кешесе итеп тоябызмы, моңа омтылабызмы? Бу уңайдан татарларның үз туган теленә мөнәсәбәте, аны саклау мәсьәләсенә читтән караш кызыклы булыр иде. Россия Фәннәр академиясының Казан фәнни үзәгендә Алексей Арзамазов исемле белгеч эшли. Милләте буенча Удмурт егете, Россиянең төрле шәһәрләрендә яшәгән, хәзер Татарстанга күченеп килеп, татар телен өйрәнә башлаган. Ярты ел эчендә ул инде әдәби телдә сөйләшә. Татар телен татарлардан да яхшы белгән Удмурт егетенең телгә мөнәсәбәте, үзгә фикерләве безнең репортажда. Мин гомер буе телләрне өйрәнүче кеше булам, ләкин татар теле яратканнардан берсе. Рөстәм Миңнеханов белән сөйләшүен шулай башлаган иде ул. Галимнәр гомумән тыйнак булса да, чит телдә сөйләшергә кыенсынмыйм ди Алексей Арзамасов. Ул Түбән Новгородта туган. Яшүсмер вакытта Удмурт милләтеннән булуын ачыклый. Шуннан Идел буе төбәгендәге телләрне өйрәнә башлый. Күпме вакытта татар телен өйрәндегез? Кыска вакыт эчендә, ләкин мин җан салып ярты ел эчендә. Ярты ел эчендә шундый нигә татар теле башка милли телләрнең киләчәге мине бик кыйгырта. Алексей Арзамасовны тормыш юллары Түбән Новгородтан тарихи ватанына, Удмуртиягә, аннары Татарстанга илтә. Бу безнең белмәбез, эш урыныбыз.
Венгрия, Франция, Эстонияда белем һәм тәҗрибә туплаган, дистәләгән тел өйрәнгән егетнең киләчәген фән белән бәйләве табигый. Язарга, иҗат итәргә яратам ди Алексей. 30 яшендә докторлык диссертациясын яклый. Монда килүгә беренче эш итеп татар телен өйрәнә. Күрәсез, мин бүтән кешеләргә шәхси үрнәк күрсәтәм. Татарча сөйләшеп була дип. Ничек шулай? Татарстанда 10 ел мәктәптә өйрәнәләр татар телен. Эш сүз белә торган татарлар бар дип әйтик. Беренче чиратта әлбәттә теләк дигәне бар. Син теле белән беләсезме? Минем өчен телләр бу кызларга тынар кебек. Син кай вакыт син башына җуясың бит, югалтасың бит гашык булып. Татар илендә татар телендә сөйләшү җирле халыкка хөрмәт билгесе ди галим. Моннан тыш тел белүдән уялмаска кирәк ди ул. Мин татарча сөйләшә башласам, миннән күле башлыйлар бит. Син акцент белән сөйлисең бит. Мин кешеләргә аңлатам. Бу абсолютно нормаль хәл. Акцент белән сөйләшү без инглизчә сөйләшә башласак, biz акцент белән сөйләшәбез. Татар телен белгән кеше башка төрки телләрне дә җиңел өйрәнә ди галим. Татар телендәге авазларны әйтә белгән кеше, әйтик, инглиз телендәге катлаулы авазларны җиңел өйрәнә. Туган телен кирәкми дип санаган кешеләрне милләт фаҗигасына тиңли. Психологларның шундый фикере бар. Син ата бабайның телен белмисәң икән, эшендә ниндидер югалту булачак. Психология ягынан югалту. Пессимист минем буласым килми. Мин татар телен якты, киләчәгенә ышанам, хыяланам. И татар теленә гына түгел, башка безнең халыклар, безнең телләре турында оптимистик фикерләр белән яшисем. Ләкин төрле чак була. Шул ук Удмуртиядә яшьләр туган телен өйрәнми диярлек ди галим. Югыйсә теләсә кайсы телне өйрәнү өчен мөмкинлек бар. Иң җиңеле сәнгать. Мин яратам сине Татарстан. Мин яратам сине Татарстан. Ул минем дә шундый, беләсезме, эшкә гимга әверелгән җир. Чөнки, Шинапа бер яктан карасак, сүзләр бик мәгънәле. Мин яратам сине Татарстан, алтаннарын өчен яратам, җан эреткән анкам телен өчен, татар телен өчен яратам. Туган тел гаиләдән башлана дигән сүзләр белән килешеп бетми ул. Улын өйдә удмуртча өйрәтсә дә, мәктәп белән бакча үзгәртә ди. Кеше туган телендә иркен сөйләшсен өчен аның кирәклеген аңларга тиеш дип саный. Мәсәлән, мин татарча сөйләшеп, шәхси үрнәк күрсәтеп, мин кешеләргә, татарларга да, башка милләттән кешеләргә аңлатырга тырышам. Татарча сөйләшергә була, татар телен өйрәнеп була. Гүзәл Алимова, Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗиахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Бернигә карамый тормыш дәвам итә. Яз календар буенча килә, иртәгәдән безнең илдә халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан бәйрәм юллары башлана. Менә без бүген санкциялар, аларның икътисадка, тормышка тәэсире турында сөйләштек. Кабат читтән кертелүче товарлар урынына үзебезнекен булдыру мәсьәләсе килеп басты. Мондый импортны алыштыру шартларын без бер узган идек инде. Ул нәтиҗә биргән икән бит. Бәйрәм уңаеннан без чәчәк сатып алабыз. Менә бу өлкәдә соңгы 5-6 елда җирле җитештерүчеләр шактый зур адым ясаган. Элегрәк республика буенча чәчәк эшмәкәрләре берничә генә иде. Без аларны исемләп белә идек. Бүгенге репортажны әзерләгәндә һәр районның диярлек үз чәчәк бизнесмены барлыгын күрдек. Ким дигәндә 8 март алдыннан алар Татарстан халкы ихтыяҗларының бер өлешен тәэмин итә. Әйдәгез хәзер Буага юл алыйк. Монда табиб булып эшләүче Гүзәл Җаббарова дөньяны да гүзәлрәк итәргә алынган. Чәчәкләр үстерергә үзем яратканга күрә, уйладым, кыш көне үстереп булмас микән дип. Шулай дип уйлый да Голландиядән 2000 ярым суганчага заказ бирә. Ире сарайның 2нче катына теплица әзерли башлый. Әмма беренче елны эш алар теләгәнчә барып чыкмый. Җилләтү системасын дөрес ясамау сәбәпле гөлләр авыруга бирешә. Товарның яртысын чыгарып атырга туры килә. Әмма ул туктап калмый. Ул көнне кышкы буран ие, кеше буран, кар күбиттереп ява. Минем сары тюльпаннарым өлгерде. Алар шундый зурлар, алар шундый матурлар, алар шундый биекләр. Шушы ахапка тюльпаннарны кулыма кычаклап, шушы сарайдан, өстәге сарайдан төшеп барган вакытта, шушы кышкы
кичке салкын җилләрдә чыгып барганда шундый матурлыкны кычагыма кычаклап торып, мин әйттем, юк, я этим буду заниматься дальше. Гүзәл белеме буенча медицина хезмәткәре бу районы хастаханәсендә эшли. Үзе дә шушы яктан, шушы туфрактан. Чәчәкләрне кечкенәдән ярата, әбисе кебек үк. Элек хәзерге вакытта кебек күп төрле түгел, бер пион бар, флоксы бар, гвоздика турецкая была. Потом сальвилар үстерә башлады, дәвәни минем шунардан килде. Шушы йортка киеве чыккач, да миңа шул беренче төпләрне пионнарын казып берде. Ин бакчада миңа шушы ан дәвәнин пионнары дип үстерәм инде яратып карыйм инде миңа. Чәчәк яратудан бизнес башлармын дип уйламаган ул. Беренче елны 2000 ярым тып утыртсалар, бүген 6 тапкыр күбрәк, чөнки ихтыяҗ бар. Сортларын да ел сайын арттыра. Бер утырткан суганча икенче елга ярамый. Әлеге теплицада 20 төрле сорттагы ләләләрне 500-600 төп утырталар. 8 март бәйрәме якынлашкан сайын, менә шушындый матур чәчәк бәйләмнәрен гүзәлгә йөзәрне ясарга туры килә. Һәм бәйрәмнәр тәмамланган вакытка биредә инде бер чәчәк тә калмый ди хуҗабикә. Сиреневый просят, сиреневый сырылар. Менә бу пияна идетме. Ул ашылган шунда чын пион кебек матур итеп ашылып китә. Шунда мәсәлән простой тюльпан. Ләләсе гади булса да, аларны үстерү шартлары катлаулы. Билгеле бер температура, дымлылык һәм җилләтү кирәк. Кымын ел сайын алыштыралар. Бизнес зурайгач барлык таләпләргә туры килерлек теплица төзгәннәр. Чәчәкләр җыр ярата икән. Сезнең нинди серләрегез бар менә? Сез бәлки алар белән сөйләшеп йөрисездер, бәлки җырлар кабызасыздыр аларга менә. Җырлар кабызабыз, да, дөрес. Монда көннәтәне музыка җырлап тора. Шул көннәтәне шул җырлап торабыз, матурны әйттереп. Кай вакытта азан да бар, шунда бисмилlah та җырлап тора, асада бар, көне буена кабызып куябыз. Җырласын, тыңласыннар. Гүзәлгә ире, балалары, әти-әниләре ярдәм итә. Бәйрәм алдыннан үзе отпуск ала. Югыйсә өлгереп булмый ди. Бәйләмнәрне төннәр буе үзе җыя. Һәркемнең үз теләге. Кемдер бутарга сырый, төрле төсләр булсын дип, кемдер менә шушылай бер төрле төстән җыярга сырый. Менә шушындый букетларның бизәлеше гади түгел. Шуңа күрә менә шушындый упаковкаларга быел күчеп карадык. Соңгы 10 елда Россия чәчәк базарының якынча 80% чит ил товарыннан гыйбарәт иде. Әмма тармакта Россия чәчәкләренең өлеше аз булса да, үсеш өчен мөмкинлекләр бар. Тик тулысынча үзебезне тәэмин итеп булмый ди белгечләр. Чөнки кайбер чәчәкләрне Россиядә үстерү отышлы түгел. Үз кыйммәте Колумбияныкеннән зуррак чыгачак. Чөнки анда чәчәккә теплицада ясалма яктылык та вентиляцияда кирәкми. Россиядә исә чәчәкләрне ачык грунтта үстереп булмый. Орлыкларның да әлегә читтән кайтарылганы сыйфатлырак ди. Россия сортларын утыртып караганыгыз юкмы? Ну, мин алганым юк. Яңа суганчага заказны гүзәл гадәттә язын бирә. Көзгә кайтаралар. Пандемия елында шул рәвешле эш үз җае белән барган. Быел Россиядә чәчәк бизнесы тагын сынау алдында калды. Әмма аңа карап кына гүзәл кул селтәргә җыенмый, дөньяны матурлык коткарыр ди ул. Күпләр артык мәшәкать дип санар иде мондыйны. Чәчәкләр үстерү әлеге шөгыль сезгә менә нәрсә бирә? Күңел тынычлыгы бирәме? Нәрсә аласыз сез алардан? Алар миңа көч бирә. Көч бирә, ям бирә, яшисе килә, матурлыкны күрәсе килә, матурлыкны таратасы килә, бирәсе килә, менә шулай. Бу районыннан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Тормышыбызда шулай матур, иң мөһиме тыныч булсын. Миндә әби-әниләр, туташ ханымнарга ителәчәк матур теләкләргә кушылам. Сау булыгыз.